Хикәйә. Сүз терапиясы. Алсу белән инде озак йыллар аралашабыз. Аның ире барына ҡәнәғәт булып, бер урында таптаныусы, эшеннән башҡа бер ни белән дә ҡыҙыҡсынмаучы бер әҙәм. Үзе ише ғәҙирәк хатын туры килгән булса, ғүмерҙәрен сүзсеҙ генә үткәрерләр иде. Тик Алсу андый түгел шул. Бүтән яҡларына йәләшсә дә, иренең сүзсеҙлеге жанын ашады аның. Эштән йүгереп ҡайтам, күңеле булсын дип тәмле ашлар әзерлим. Рәхмәт әйткәне дә юҡ. Һәр көнөм ғаиләне ҡайғыртып, эштәге ҡырҡмаса-ҡырҡ мәшәҡәт белән уза. Көннәрем бер-берсенә су тамчылары кебек оҡшаш. Ә уй-фекерләремне, ҡурҡыу-хәсрәтләрем, шатлыҡ-уңышларымны ирем белән уртаҡлаша алмайым. Ул барыбер мине аңламай. Бергә йәшәйбеҙ, ашайбыҙ, йоҡлайбыҙ, уртаҡ хужалыҡ алып барабыҙ, ә рухи яҡынлыҡ юҡ, дип озаҡ йыллар зарлана килде Алсу. Тормошта матди етешлелек кенә түгел, үзеңне аңлый, юата, сорауларыңа жауап бирә, күңелеңдәгене сизә белүче яр кирәк шул. Ә бергә йәшәгән кешеңнең ауызынан «әйе», «юҡ»тан башҡа сүз сыҡмаса нишләргә? Кемдер үҙ эшенә бикләнә, көтөп тә үҙ парыннан аңлау таба алмағас, яҙмышына күнеп йәшәй бирә. Кемдер юанышны ситтә эзләй башлай, тик Алсу андый түгел, түзәргә теләмәй. Ә хыянәткә барырға әхлаҡи намусы рөхсәт итмәй. Аннары Алсу өсөн тән яҡынлығы түгел, сүз терапиясы мөһим. Әңгәмәдәш кирәк аңа. Ирем начар түгел үзе, эшли, суҡҡаны юҡ. Бәйрәмнәрҙә эшкәле инде, тик зыянлы түгел. Эшкән ваҡытта берәс теле ачылыуын. Тик анда да армияда хеҙмәт иткән шағын үзенең тракторы турында ғына сөйләй ала, дип өҙгөләнә иде Алсу. Минем белән бер ҡасан да уҡыған китаптарым йәки эштәге отчетларым турында фекер алышырлыҡ түгел. Үзең шундайны сайлағансың бит, хәзер генә сүзсеҙгә әйләнмәгәндер. Гел сөйләп торса да эшеңне пышырыр иде инде, димен. 18 йәштә сыҡтым бит мин аңа. Башҡалар белән йөрөп ҡарарға ирек тә бирмәде ул миңа. Башланғыстан бирле гел сумкамны күтәреп, мышыҡ-мышыҡ боронон тартып, армияға киткәнсе арттан йөрөп торҙо. Озатып ҡалғас көттөм инде. Әти-әниләр бер ауыл кешеләре бит безнең. Синең яҙмышың самат дип туҡып торҙолар. Алар сүҙенән сыҡмаҫҡа өйрәнелгән. Хәтта яратаммы мин аны дип уйларға да ваҡытым булмады. Армиядан ҡайтты да өйләнештек тә. Ул саҡта икебеҙ дә бер яҙсылыҡта идек. Икебеҙҙә дә мәктәп белеме, донъя күрмәгән ауыл балалары. Үткәнебеҙ бергә, ә киләсәгебеҙ билгесез иде. Бөтөнләй үк билгесез булмаған бит инде, дип бүлдерәм аны. Уҡырға хырыс булғансың, ситтән тороп институт тамамладың, үсергә дигән хыялың булған, үрләр яуларға күпме тырыштың бит. Хәзерге дәрәжәң, яҡшы эшең, барысында үзең яулап алған мәртәбә. Алсу бик зур ойошмада баш хисапсы булып эшләй. Аралашыусан, сөйкөмлө, яғымлы, ашыҡ күңелле, зәүеҡле хатын. Ул һәр саҡ уҡыуҙан, белемен күтәреүҙән туҡтамай. Һөнәре буйынса даими курслар үтеп тора. Шуңа күрә эшендә жетәкселәр ҙә, хеҙмәткәрҙәр ҙә хөрмәт итә аны. Ә ире аның нәҡ киресе. Юғары белем алмаған, трактор йөрөтөүселәр курсын тамамлаған да инде нисә йыл бер җирҙә эшләй. Дөрөҫ, начар исәптә түгел. Ваҡытында эшенә бара, ваҡытында ҡайта. Әммә эшенән башҡа бер шөғөлө, бер ҡыҙыҡсыныуы юҡ. Хатыны белән концерт-спектакльләргә йөрмәй, эшен алыштырыу, тормошта юғарыраҡ күтәрелеү турында уйлап та ҡарамай. Җитмәсә, салып алған саҡта «Кемсең ул Алсу минән башҡа?» дип үҙен әллә кемгә ҡуйыу ғәҙәте дә бар. Китап уҡымай, сүз запасы ярлы, компьютерҙа да суҡаламай. Башланғыста уҡыған улы белән мәсьәлә шишәрлек белеме дә юҡ иде.
Дөньяда яңалыклар белән дә кызыксынмый. Алсуны тыңлаган саен исем китә иде. Бигрәк түзем инде безнең татар хатыннары. Бөтен тормышны тарта, иреннән җылы сүз, мактау ишетмәсә дә ташлап китми, балам атасы дип күнеп яши. Ә хатын-кызга ират-игътибары бик кирәк. Җылы сүз, тәмле тел, шәфкатькә мохтаҗ алар. Ире аз гына күңел җылысы биреп, хатынының зарын тыңлап, елаганда матур сүзләр белән юатып, айга бер генә тапкыр булса да игътибар күрсәтсә, чәчәкләр алып кайтса, ойчынып йөри башлый бит инде хатын-кыз. Алсу кебек сүзгә сусаган җаннар бик күп. Кайчандыр тиң саналган парлар тора-бара бер-берсеннән рухи читләшә башлыйлар. Яши-яши гаилә төзегән икәүнең берсе шактый үсеп китә, ә икенчесе киресенчә. Бу аң белемгә дә, зәвык, эчке культурага да карый. Шул сәбәпле күпме гаилә таркала. Мондый очракларда һәркем үз шишелешен үзе таба. Алсу да берничә ел элек бу проблеманы хәл итү юлын тапты. Хәзер аның телефон дусты бар. Ничек шул чакта очраклы гына ялгышып минем номерны җыйган Хәбир белән сөйләшеп киттем икән, дип аптырый хәзер ул үзе дә. Аның инде 3 ел иреннән зарланганы, моңсуланганы юк. Эшендә дә, өендә дә очынып кына йөри. Берәр мәсьәләдә сорау туса, ул Хәбиргә шылтырата. Тегесе дә шулай ук җылы сүзгә сусаган бер бичара. Сөйләшәләр, киңәшәләр, уртак шишелеш табалар. Бәйрәмнәрдә берсен-берсе шигырьләр язып котлыйлар, хәтта телефон аша җырлашканнарын да ишеткәнем бар. Хәбир дә нәкъ Алсу кебек үз хәләленең дөньяга карашыннан канәгать түгел. Укымышлы, диндар. Хатынын ул бер дә хурламый. Гаилә аның өчен изге нәрсә. Хыянәткә бара торган кеше түгел ул. Ә сөйләшү, күңелдәге хисләр, борчыган нәрсәләр белән бүлешү гөнаһ түгел бит. Моннан беркемгә дә зыян юк. Киресенчә, үзеңнең кемгәдер кирәклегеңнән канәгатьлек кенә кичерәсең. Алсуның янып торган күзләренә карап, Хәбирнең аңа яшәү дәрте өстәгәнен аңлыйм. Ул минем һәр көнемнән хәбәрдар. Чит шәһәрдә, йөзләгән чакрым ераклыкта булса да, ул минем эшем, балам, кәефем белән кызыксынып тора. Сөйләшеп сүзләребез бетми, әңгәмәләребез күп кырлы, мавыктыргыч, һич туйдырмый. Иң мөһиме, очрашыйк дип тә җанга тими, сарыклар да исән, бүре дә тук дип көлә Алсу. Аралашуга, яхшы әңгәмәдәш, фикердәшкә сусаган меңнәргә нәкъ шушындый сүз терапиясе, гади аралашу җитми. Тик күңелеңне һич шикләнми бушатырдай, рәхәтләнеп сөйләшердәй, ахирәт дус табу гына кыен. Мондый бәхеткә һәркем дә ирешә алмый шул. Yazlar kilsə, bulunlar yeşərə, Күңеле